Кызым, син дөньядагы иң көчле җан иясен беләсеңме? Юк, ул фил дә, хәтта зур гәүдәле бегемот та түгел. Дөньядагы иң көчле җан иясе ул кырмыска. Кечкенә генә кырмыска үзеннән 10 тапкыр авыррак йөкне күтәреп йөри ала. Тыштан кырмыска оясы чыршы һәм нарат энәләре агач ботаклары белән капланган кечкенә генә калкулыкны хәтерләтә. Ә эченә кереп карасаң, син аның җылы, уңайлы һәм яхшы җилләтелә торган күп фатирлы йортны хәтерләтүен күрер идең. Анда йокы һәм балалар бүлмәсе, ашханә, азык запаслары саклана торган келәт һәм хәтта бәдрәф тә бар. Оядагы һәр кырмыска үз эше белән шөгыльләнә. Кырмыскалар ханбикәсе күп итеп күкәй сала. Вакыт узгач ул күкәйләрдән бала кырмыскалар чыга. Бала караучы кырмыскалар күкәйләрне башка бөҗәкләрдән саклый һәм яңа туган кырмыскаларны тәрбияли. Эшче кырмыскалар көннәр буе азык эзли, тапкач аны кырмыска оясына алып кайта. Кырмыскалар арасында көтүчеләр дә бар икән. Әйе, алар кешеләр сыер тоткан кебек, кечкенә генә яшел бөҗәкләрне, гөбләләрне ашатып һәм башка бөҗәкләрдән саклап торалар. Гөблә исә кырмыскаларга татлы сөт бирә. Кырмыскалар авыр эш вакытында яисә башка бөҗәкләр белән сугышканда җәрәхәтләнергә мөмкин. Бу вакытта аларга табиб кырмыскалар ярдәм итә. Солдат кырмыскалар ояның керү һәм чыгу юлларын саклый. Ә төзүчеләр кырмыска оясын төзәтеп, аңа яңа бүлмәләр төзеп тора. Кыш көне барлык кырмыскалар кырмыска оясының иң аскы катына, кышкы йокы бүлмәсенә җыелалар. Ул бүлмәдә башка катларга караганда җылырак. Кырмыскаларның бик күп төрләре билгеле. Безнең якта җирән төстәге урман кырмыскалары һәм кара төстәге бакча кырмыскалары киң таралган. Урман кырмыскалары бик файдалы бөҗәкләр. Алар агачларны яфраклар һәм кайры белән тукланучы зарарлы бөҗәкләрдән саклый. Син беләсеңме, кайвакыт кошлар да кырмыскалардан ярдәм сорый икән? Кырмыскалар кошларга зарарлы микроорганизмнардан, паразитлардан котылырга булыша. Аларны үзләрендәге әче кислота кырмыска сиркәсе ярдәмендә юк итә. Менә шундый икән алар. Тырыш, көчле, дус һәм ярдәмчел кырмыскалар.